Мөсим районда борлыгы 21 автобус исәпләнә, шуның 18 мәктәп укучыларын йөртә. Рейд барышында транспортлар төзек булмаган 4 автобус шоферына административ беркетмәләр төзелгән. Bu operatsiya barışında biz pasajirlar taşıyan avtobuslarını, mektep bağlarını taşıyan avtobuslarını bir katı tekşirtiren bulabız. Varlık evlerinin küçültülgen rejimde tekşirtiren bulabız. Her bir avtobusunu tekşirip, yoga şarap tekşirtiren bulabız. Автобуслар һәрвакыт аерым игътибар үзәгендә, чөнки алар күп санлы кешеләрне, шул исәптән мәктәп балаларын да йөртә. ДАИ хезмәткәрләре техник контроль чараларына игътибар бирә. Тахографларның төзеклеге машина йөртүчеләрнең тизлек режимын саклауы аерым контрольгә алына. Bugün günde öğrencilerimizde 20 avtobus, balalarını yurtta şunun 18'e gün sayın yeterli reis geçip bitirer, hem kiş reisten koytarlar. Biz bu avtobusların tüzüklüğünü tekşiremiz, страховкаларның, шоферларның йөртү таныклык тикшерәбез. 20 апрельгә кадәр ДАИ инспекторлары район юлларында йөрүче барлык автобусларында тикшереп бетерергә планлаштыра. Бу беренче чиратта пассажирларның иминлеге хакына эшләнә. Автобус операциясе төгәлләнгәч, җәяүле һәм тонировка профилактик чараларына старт биреләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.